Убайы Мустапан семенеп, тылыгар уаннама тыыбыгар, барыта, аспыта. Эмие кар кыдамны төрөбүт мин төрүт түелбебет оласпыт тапталбын санатан эригиер саңахар тымбы бар ол әрән сотору сураллы ол әрән сотору умнула ол әрән сотору сураллы ол әрән сотору умнула Kurus dial kuhara Sürek bin tımnından tarıyan Sana var sana kar ıtıran Ospodoq bastarbın karyan Ol әрән сотору сураллы Ол әрән сотору умнула Ол әрән сотору сураллы Ол әрән сотору Ol әрән сотору сураллы Ол әрән сотору умнула Ол әрән сотору сураллы Ол әрән сотору умнула Emye kar kıdamlı